Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. 12 май Татарстанда матәм көне дип игълан ителде. Ил шәһәрләрендә Казан гимназиясендә һәлак булганнар истәлегенә мемориаллар оештырылды. Чаллының белем бирү учреждениеләрендә куркынычсызлык чаралары көчәйтелде. Хәзер ул ничек оештырылган? 13 майда мөселманнар ураза бәйрәмен билгеләп үтәләр. Чаллыда бәйрәм ничек оештырылачак? Татарстанда бүген матәм көне. Республика халкы белән бергә бөтен ил буенча миллионлаган кеше Казанның 175-нче гимназиясендә һөҗүм нәтиҗәсендә һәлак булучыларның якыннарының кайгыларын уртаклаша. 19 яшьлек егет 9 кешене үтерде. Аларның 7-се балалар. Әлеге кадрлар 175-нче гимназия янында төшерелгән. Төн булуга карамастан бинага халык агыла. Алар чәчәкләр һәм балалар уенчыклары алып киләләр һәм шәм кабызалар. Әйтерсеңгә фаҗига урынына бөтен шәһәр җыелган. Казан белән бергә бөтен ил кайгы кичерә. Кайбер шәһәрләрдә чәчәкләр белән мемориаллар пәйда булды. Санкт-Петербург, Екатеринбург, Белгород, Түбән Новгородта шәмнәр кабыздылар. Чаллыда фаҗига көнендә мемориалның мэрия бинасы янында урнаштырдылар. Я сначала прочитала в интернете, потом мне позвонила мама, дочка. Я была на кладбище в это время, как раз вспоминала своих родных. Да, очень страшно, между прочим, за детей вот в садик водить сейчас. Могут подвергнуться всему, чему угодно. Надо защищать их. Не знаю, что с ними нужно сделать и что с ними творилось, что в их душах, конечно, да, мы тоже не знаем, что его сповергло на это, да, но оправданий ему никаких нету. Нет слов, одни эмоции только, очень жаль, конечно. Пришли с семьей, конечно, хотелось бы чем-то помочь. Я узнал это из соцсетей, телеграм-канал, ВКонтакте об этом писали. Ну и я шум помянуть, что ли, морально вот этот солидарность появить с родственниками погибших. И вообще, как-то вот же надо быть сопричастным к этой трагедии. Бүген Татарстан метрополиясенең барлык гыйбадәтханәләрендә һәм монастырьларында һәлак булганнар истәлегенә дугалар кылдылар. Шулай ук зыян күрүчеләрнең сәламәтләнүләрен теләп дугалар укылды. В храмах совершается специальный заупокойный звон, который обычно совершается именно при погребении покойных. Это мерный перебор от самого маленького колокола к большому, символизирующий именно нашу жизнь, потому что она быстротечная. Ну и дай Бог, как говорится, Господь всех примет погибших в своей небесной обители. Хәзерге вакытта Казан шәһәре хастаханәләрендә 20 бала һәм 3 улы кеше бар, 6 укучы авыр хәлдә. Шулай ук 3 улы һәм 5 баланы Мәскәүгә дәвалауга җиткезделәр. Гимназия бинасында тикшерү эшләре дәвам итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Айдар Мусин, яңалыклар. Казан гимназиясендәге фаҗигадә зыян күргән һәм һәлак булган гаиләләр матди ярдәм алачак. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча һәлак булган һәр гаилә әгъзасына 1 миллион сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү турында карар кабул ителде. Авыр һәм уртача зыян күрүчеләргә 400 мең сум, җиңел дәрәҗәдә зыян күрүчеләргә 200 мең сум акча түләячәкләр, дип хәбәр иттеләр Татар-информ матбугат конференциясендә. Сейчас мы оперативно отрабатываем со Следственным комитетом постановление о признании пострадавшими и, соответственно, планируем, что сегодня, к концу дня, выплаты в размере 1 миллиона рублей на каждого погибшего в равных долях каждому члену семьи будут произведены. Выплаты, получившим вред здоровью, будут произведены. Пуля яраларыннан зыян күрүчеләр арасында вахтер да бар. Ул гимназиядә җинаятчыны каршы алган беренче кеше. Әлеге хатын-кыз хастаханәдә. Җәрәхәтләнүгә карамастан ул хәвеф төймәсенә басып, көч структурасы хезмәткәрләрен чакырта ала. Шуңа да хукук саклау органнары хезмәткәрләре урынга тиз арада килә. Әлеге хатын-кыз бүләкләүгә тәкъдим ителәчәк.
Үз балаларыбыз үшін борчылабыз. Казанның 175-нче гимназиясында булган фаҗигадан соң безнең кайнар элемтәгә әти-әниләрдән шалтыратулар килә. Шалылылар балаларының куркынычсызлыгы өчен борчыла. Аларны мәктәпләргә һәм бакчаларга җибәрми. Мәгариф учреждениеләрендә хәл үзгәрерме, яки күпчелек мәктәпләрдәге кебек сак хезмәтендә элеккечә улы яшьтәге бер вахтер калырмы? Бу хакта алдагы сюжетыбызда. Безнең төшерү төркеме әти-әниләр ролендә булып мәктәпкә үтә алмады. Шәхесне раслаучы документа кирәк булмады. Хәтта бу сагадан да уздырмадылар. Казанның 175-нче гимназиясендәге куркыныч хәлләрдән соң шалда сак чаралары катгыйландырылды. Ишек төбендә әти-әниләрне муниципаль хезмәткәр металл эзләү җайланмасы белән каршы ала. Шуннан соң кунак турында мәгълүматлар журналга теркәлә. Если у родителей есть вопросы, они заходят по записи, это и так всегда было. А чужих людей мы уже полностью пересекаем, их не пускаем. Камеры у нас по периметру 17 камер, внутри 15 камер. То есть они круглосуточно работают, и по требованию паспорта безопасности там файлы хранятся в течение 30 дней. Катгый тикшерү режимы атна буе гамәлдә булачак. Уку елы азагына кадәр дә дәвам итәргә мөмкин дип белдерделәр шәһәр башкарма комитетында. Аннан соң нәрсә булачак, бар да элеккеге хәлгә кайтачакмы дип аптырашта әти-әниләр. Охраны как бы не хватает, конечно же. У нас сидят пенсионеры, пожилые женщины, мужчины. Они же уж никого не остановят, тем более у них нету даже вот оружия. Доверия вообще никому, ни к чему нету. Мәктәпләрдән аермалы буларак балалар бакчаларында тулысынча тәртип, куркынычсызлыкларны контрольдә тоту системасы дәгъвалар юк дип билгели әти-әниләр. В детском саду действительно хорошо организована система пропусков. Это во-первых. Во-вторых, а сейчас вот вы знаете, наверное, да, с площадок забирают. Шәһәр хакимияте әниләрне борчылмаска чакыра. Куркынычсызлык мәсьәләсе аерым контрольдә тотыла дип белдерде шәһәр мэры Наил Мәгъдиев. Понятно, что от всего защититься невозможно. Но превентивные меры, связанные с приемом детей, когда мы берем на себя ответственность, если ребенок переступает порог школы, детского сада, то уже полную ответственность берут, безусловно, руководство педагогических коллективов. Наил Мәгъдиев шулай ук мәгариф учреждениеләрендә хәзер сак дәрәҗәсе канәгатьләнерлек булуын билгеләп үтте. Әмма мәктәпләрнең куркынычсызлыгы сак хезмәтенә генә кагылмый диде ул. Шәһәр мэры балаларны тәрбияләүдә мәктәп психологлары һәм педагогларның да һичшиксез катнашырга тиешлеген ассызыклады. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Мөселманнар исламдагы иң мөһим бәйрәмнәрнең берсе Ураза гаетен билгеләп үтәргә әзерләнә. Ул изге Рамазан аен һәм Уразанны тәмамлый. Бәйрәм иртәгә 13 майга туры килә. Әмма ислам календаре буенча көн кояш баегач башлана. Моңа бәйле рәвештә чынлыкта бәйрәмне инде бүген үк каршы алалар. Быел гадәттәге дуга кылулар Казандагы фаҗига корбаннары истәлегенә 1 минутлык тынлык белән башланып китәчәк. Ураза гаете ул Ураза айы тәмамлану бәйрәме. Узган елдан аермалы буларак быел Чаллы мәчетләрендә бәйрәм намазлары үткәреләчәк. Мәчетләргә килә алмаучылар өчен Казанның Галиев мәчетеннән онлайн трансляция оештырыла. Гаит безнең шәһәребездә барлык мәчетләрдә дә иртәнге сәгать 7-дә бәйрәм вәгъзе белән башланып китә. Аллаһ насип итсә, инде 7:30-да гаит намазы. Аннан соң дуга кылып шулай Аллаһ насип итсә, сәгать 8-ләргә инде мәчеттә булган бөтен гыйбадәтләребезне тәмамлыйбыз. Бәйрәм намазы вакытында барлык саклык чаралары күреләчәк. Булар битлек, намаз уку өчен шәхси килемнәр һәм дистанция. Мөселманнар өчен шулай ук мәчет биләмәсендә урамда да өстәмә урыннар булдырылачак. Инде мәчетләргә әлбәттә сыймаячакбыз, чөнки араларда бераз киңрәк бит инде. Әле без электә араларны кысылып калганда да сыймыйдыр, шуңа күрә безнең инде урамда урыннар бар, анда урыннар күрсәтелгән. Әлхәмдүлиллаһ, инде урамда даган вәгазны да тыңларга, намазны да укырга мөмкинлек булачак, чөнки иртәгә һава әйбәт булачак, ширемнәр бар, урыннар бар. Ураза бәйрәме мәрхәмәтлелек һәм тирә-юньдәгеләрне кайгырту белән тыгыз бәйләнгән. Бу көнне өйне тәртипкә китерү, хәер тарату, бер-береңнән гафу сорау һәм Коръән сүрәләрен уку кабул ителгән. Лилия Гатина, Айдар Мусин, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.